Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәерле көн. Мин Айдар Валиев, Дәүләт халык уен кораллары оркестрының солисты республикада. Аннары музыкальный колледжда, киллиятендә укытам инде. Театральный училищеда укытам. Үзем мин Казанда тудым, укыдым, мәктәптә, музыкальный колледжда инде хәзер. Аннары консерваторияда, аннары Мәскәүдә стажироваться иттем, Российская академия музыки имени Гнесиныхта. Менә шушы. Минем тормыш. Һәм музыка өлкәсенә калган күп кенә этапларны, баскычларны үтәргә туры килгән. Һәм иң кызыгы музыкага ничек кирип киттегез? Музыкага мин кирип киттем. Мине дәвани мәктәпкә илтте, кичкенә вакытта инде. Башта бик шамыйдыр инде ул миңа. Аннары мәктәптә укыган вакытта, гел эшлеләр алган вакытта инде мин үземә әйттем музыкага барырга, музыка юлы белән барырга. Университетка укырга кирсәм дә, мин анда укый алмасым. Аннары 9-нчы класста инде мин киттем Германияга, Клингенталь шәһәренә, анда баянистлар арасында самый престижный международный конкурс. Мин шунда дипломант булдым. 2000-нче елда инде ул. Менә 2001 елда мин кайттым Германиядан һәм аннары кирдем музыка киллиятенә. Һәм дәвам иттем инде укуымны шунда. Менә музыкага кирип китү ул сезнең бәлки нәсел буыннарыгыз белән Юк, минем әни медик, ул аптекада эшли. Әти минем мебель белән шөгыльләнде гомер буе. Музыканың М хәрефе дә юк гаиләдә. Әти әзгенә шул гармоннарда уйныйдыр инде. Хәвәскәр булып. Булай юк, профессионаллар юк. Менә иң беренче музыка мәктәбенә килгәч, сез менә нәкъ менә баян уен коралы миңа туры килә дип кайчан уйладыгыз? Ничек, ни өчен баянны сайладыгыз? Кичкенә чакта мин ничек дип әйтергә инде аны? Кастрюльнең капкачын аладырым. Һәм Хәния Фәрхинең «Яратам сине Питрәч» дигән җырын тыңлап утырадырым. Һәм менә булай бармаклар белән итеп утырадырым инде. Әти шуны күреп алды да, миңа кичкенә генә гармон алып кайтты. Мин дыңгырдаттым, бер кул белән уйнарга өйрәндем. Аннары инде дәван әйтә, бу малайдан университетка кирсә толк булмас инде. Лучше бу музыкальный мәктәпкә барсын. Музыка буенча инде, музыка юлы белән. Менә шулай. Абсолютно случайно. Әгәр дә шулай әйтик, музыка белән китмәсәгез, әгәр дә нинди һөнәр сайлар идегез үзегезгә? Шофер. Гомер буе грузовой машинада йөрис киләдер. Минем бабай эшләде грузовой машинада. Шуңа күрә бик кызык ул миңа. Я думаю, из меня хороший водитель бы получился. Менә музыкадан кала башка инде хобби шөгыльләрегез юкмы? Хобби. Мин бик бакчаны яратам, авылга кайтырга яратам. Балта белән балта эшен яратам бик. Мунча яратам. Эшләргә яратам. Нигә дигәндә физически эшләгән вакытта авылда менә баш ял итә. Музыка бит ул бик такой трудоемкий процесс, имеется в виду. Потому что много информации в голове, ноталар, программалар, төрле программалар. Шуңа күрә мин бик яратам шундый. Авылга кайтып, миңа Турциядә кирәк түгел, бер нәрсә кирәк түгел. Сез алайса Казан малае булуга карамастан, авылда үскәнсез булып
Ну, кішкене шақта біздің ауыл әне яғынан енді әлдірмеш. Кішкене шақта шында қайтадырық. Туғаннар есен вақытта енді. Қазір туғаннар қалмады енді, анда білмеймін, көптен қайтқаны жоқ. Қазір менің екінші ауыл бар. Хатын яғынан, Яңауыл деген. Ол тоже биік тауда. Шында қайтам енді қазір мен. Бұлай әти яғы менің Сарман. Шәрләрәмә деген ауыл. Ол Илхам Шакировның ауылынан жырақ түгіл. Менә қойсы музыкантларны үзегізге үрнәк етіп қоясыз сіз? Татарстаннан, Россиядан, Европадан мы? Алар айырыла? Айырыла. Әйтегіз, шыраклашу. Татарстаннан мен Бик Хайдар Бигичевнің ижатын яратадырым. Қазір де яратам енді. Бик профессиональ, зур дәрежеде, большой уровень. Мне кажется, он мог бы быть мировой звездой, Хайдар Бигичев. Әлбәттә, Илхам Абы Шакиров, мен Илхам Абы белән таныш идем. Аның 80 еллыгында Камал театрында үткәргән вакытта мен шунда уйнадым. Менә Аллага шөкер, тарихка да бер видео калды. Аннары элекке җырчыларны мин бик яратам инде. Азат Аббасов, Гали Ильясов, Рәшит Вагапов, бик Сара Садыковны яратам. Аның җырларын. Әлбәттә, ул профессиональ композитор безнең. Россиядан классика. Әлбәттә, мин Анна Нетребканы тыңларга яратам инде. Пианистлардан ул Святослав Рихтер, Эмиль Гилельс. Европадан алар бик күп. Лучано Паваротти, Оскар Питерсон, Хосе Каррерас, Ришар Гальяно, Астор Пьяццола. Һәм башкалар. Сіз менә атап үттегез музыкантларны музыка белән бәйләп, күбесенчә җырчылар дип әйтгәндә, нәкъ менә баянда уйнаучы музыкантлардан татарда мәсәлән шул. Миңа бик Сәйдәш Гарифуллинның иҗаты ошый. Бик ул үзе кеше кебек тә бик әйбәт кеше. Ул бик сирәк встречается, как очрый торган әйбер. Сәйдәш Гарифуллин бик талантлы музыкант. Ул әле, по-моему, словарьны чыгарды. Төрек, инглиз, татар, урыс теле. Һәм кандидат наук. Һәм аккордеончы. Аның җырларын менә җәй көне Галәскәр Камал янында парк барда ишетергә була. Бик шундый тәмле иттереп уйный торган абый. Рөстәм Валиев мәрхүм минем бик әйбәт дустым иде. Бик иртә китте. Бик профессиональ дәрәҗәдәге музыкант. Без аның белән бер педагогта консерваториядә укыдык. Ул соңгы курсларны консерваториядә, менә мин укыган педагогта инде укыды. Без аның белән бик әйбәт дуслар идек. Һәм тагы кем бар инде? Ринат Валиев, әлбәттә. Бик талантлы кеше. Сезне кешедән ишеткән бар иң яхшы импровизатор һәм техник яктан бик тә баянчылар арасында бик тә популяр казанган дип ишеткән бар. Бу чыннан дөресме? Үзегезне яхшы импровизатор дип саныйсызмы? Мин үземә оценка бирә алмыйм, бәя бирә алмыйм. Мин уйнаган вакытта һәр көнне мин 3 сәгать занимация итәм. Минем максат ул көн сайын. Профессионал булу өчен һәр вакыт занимация итәргә кирәк. Ну, мин тырышам инде, әйбәт уйнарга. Төрле площадкаларда Татарстанны күрсәтергә туры килә. Менә ЮНЕСКОның 60 еллыгында мин чыгыш ясадым Парижда. Аннары Нью-Йоркта штаб-квартира кем бар әле анда Америкада?
НАТО түгел инде. Президент? Нет, организация. Пентагон? Нет, ну типа Евросоюза инде получается. Как по-русски это? ООН. D'accord. Да, ООН. ООНда шығыш жасадым. Аннары Вашингтонда Warner театр. Это очень крутой театр, где выступали Билли Холидей. Ну, например, без концерт бердік, и икінші күні Карлос Сантана. Это очень крутой гитарист, джазовый. Анда біз Роза Рымбаева білен шледік. Қазақстанда яши тұрған. Түрлі площадкаларда, мына мындай площадкаларда Татарстанны тәқдим итер үшін һәр күнні күн сайын эшләргә кирәк, үзең өстендә эшләргә кирәк, төрле музыканы тыңларга. Менә шулайрак. Икенче юл юк. Югары уйларга менә ирешер өчен, менәр өчен үз өстеңдә эшләргә кирәк дидегез. Аның нидер менә конкрет әйберләре бармы нидер? Ирешү сыры, уңышка ирешү сырлары. Җиңел эшкә, җиңел акчага бирелергә кирәк түгел. Кирәк үз юлы белән барырга, үз стиль, классиканы уйнарга. Безнең музыкантларда инде определенный канон, определенный каноннар бар инде. Менә импровизацияны өйрәнер өчен син классик мәктәпне үтәргә тиеш. Классик әсәрләрне уйнарга. Яган Себастьян Бах, Карл Мария Вебер, Доминика Скарлатти, Моцарт, Гайден. Аларны уйнап чыккач, синең библиотекаң инде һәр уйнаган ну сайын инде получается күбәя, күтәрелә, синең планка күтәрелә. Татар әсәрләре алар бик әлбәттә бик матур җырлар. Минемчә аларны да профессиональ дәрәҗәдә тәкъдим итәргә кирәк кешегә. Нигә дигәндә, бызырга бик тиз бызырга була татар җырларын. Мин күп кеше белән аралашкан вакытта, менә мәсәлән, җырның дөрес вариантын уйнап күрсәтәм. Алар миңа әйтәләр, бу җыр дөрес түгел дип. Потому что кешенең башында уже дөрес түгел варианты утыра. Андый интерпретацияны ярамый массага чыгарырга. Кызганычка каршы безнең контроль юк. Менә ул безнең эстрадада, җырда. Менә мәсәлән, казах җырларын алсак, А-студия группасы, алар бит инде Роза Рымбаевада эшләделәр. Күп еллар аккомпанировать итеп, аннары гына сольный карьера белән шөгыльләнә башладылар. Аларның җырлары Россияга мировой уровеньга чыккан. Төрек җырлары, Азербайҗан җырлары. Качество дигән әйбер бар. Без әле ул качествоны эзлибез генә, минемчә. Менә мин бер попури ясаганым, фантазия дигән. Ул YouTube'та да бар. Мин менә бер әсәрне 8 ай эшләдем. Аранжировкаларын, интерпретациясын. Ә кешегә кирәк 2 атнада. Мәсәлән, чакыралар, менә мондый попури кирәк, татар попурисы. Әйтәм, ну, 6 ай эшлим мин аны. Юк, безгә бу бик зак дип әйтәләр. Ну, шулайрак. Ягъни, татарларда күбрәк менә сыйфатны санлау дигән әйбер бармы? Ничек шулай киткән икән? Нәрсәгә әгәр яисә бу шундый вакытка да бәйлеме, тиз вакыт аралыгында кирәк, ашу күнүдер. Минемчә система булырга тиеш. Мәсәлән, сез бит врачка барган вакытта любительгә бармыйсыз, сезгә профессионал кирәк. Шуңа күрә минемчә
профессионаллар булырга тиеш һәм хәвәскәрләр. Күбесе менә бүгенге җырчылар инде сәхнәдә бик популяр җырчылар. Әлбәттә, алар күп концертлар, аларның гастрольләр, әйбәт акчалар эшлиләр, кеше килә концертларга. Әмма ләкин алар үзләрен хәвәскәр дип признавать итәселәре килми. Андый әйбер булырга тиеш. Хәвәскәр һәм профессионал. Һәм музыкант кеше профессионал булырга тиеш инде әлбәттә. Мәктәп, музыка көллияте, консерватория. Система. Әмма күптән түгел, шундый сүзләрдә әйләнде, Мәдәният министрлыгында шундый бер комиссия кебек дип әйтик микән инде, җырларны һәм бер тикшерергә һәм эстрадага менә шундый комиссия аша тикшереп кенә уздырырга дигән сүз чыккан иде. Әлбәттә, мин шул сез әйткән үзешчәннәр, мондый халык җырчылар дип әйтик инде, алар халык арасында күп таралышкан, алар каршыда чыктылар. Әлбәттә каршы чыгалар. Алар бит хәвәскәрләр үзләрен профессионал дип уйлый. Һәм хаус музыка өлкәсендә шуңа хаус. Хәвәскәрләр некачественный продукт чыгаралар. Бракованный продукт. Мәсәлән, Хайдар Бигичевне алсак, ул профессионал, ул консерватория бетергән, ул халык җырларында матур иттереп җырлый, милизм белән, әйбәт тавыш белән, һәм оперный арияларында җырлый. Менә бу допустимо әйбер. Шулай булырга тиеш тә ул. Һәм совет заманасында Москонцерт дигән организация бары, комиссия по приемке концертных программ. Син программаны мәсәлән җыйдың, менә сәгать ярым 2 сәгатьлек программаны. Комиссия утыра, профессионаллар, алар принимать итә инде ул программаларны. Бу җырларны нинди уровеньда, ничек музыкантлар уйный, ничек җырчы җырлый. По-другому никак. Икенче вариант булырга мөмкин түгел. У комиссия әлбәттә кирәк. Күптән кирәк инде ул. Ничек уйлыйсыз, ул Татарстанда булалар микән? Менә Татарстан белән Россия эстрадасы аерыла дип Бик. Аермасы нәрсәдә икән? Пропасть. Их разделяет пропасть. Мәсәлән, Россия эстрадасына дөресен әйткәндә хәлләр тоже бик яхшы түгел. Анда да күп, андагы җыр бакчасында бик күп шүп. Россия эстрадасыннан мин кемне әйтер идем? Әлбәттә, Юрий Антонов. Бик зур дәрәҗәле профессионал. Валерий Сюткин. Аннары ДДТ, Машина времени. Менә шундый командалар. Леонид Агутин, Пресняков. Алар профессионаллар. Алар үзләре дә музыкант. Аларның сопровождениелары да тере тавыш белән уйныйлар. Һәм алар бик әйбәт шоу ясыйлар. Юлия Началова, менә мондый. Күбесе бит инде анда ничек дип әйтергә инде, чтобы не обидеть. Можно и не петь им. Вот так вот. Аларның уровеньне безнең Татарстанның эстрадасы белән нәрсә белән аерыла? Качество. Качество. Минемчә, качество җитми. Профессионализм кирәк. Профессионализм ул һәр көнне эшләгән вакытта гына булырга мөмкин. Ничек уйлыйсыз, менә халык яратып өлгергән шул үзешчәннәр, аларда булырга тиештер бит. Һәр әсәр, ничек дип әйтергә инде, любая музыка имеет право на существование. Безгә разделение кирәк, менә аерылу профессионал һәм хәвәскәр. Алар үзен хәвәскәр дип игълан итәргә тиеш. Хәвәскәр булсын,
Ләкин алар бит үзен профессионал дип хис итә. Ул дөрес әйбер түгел, минемчә. Һәм менә сез чит илләргә барасыз бит инде еш кастыклар белән йөргәнегезне ишеттем. Чит ил халкына нәрсә уйный аласыз? Менә алдан өйрәнеп куясызмы ул халыкның репертуарын аларга ничек тәкъдим итәсез? Шул татар илләрендә уйныйсызмы, юкмы? Алар ничек кабул итәләр шулар? Менә 2012 елда мин Франциядә 20 концерт бирдем, 9 шәһәрдә. Анда мин уйнадым Марсель Азоля дигән аккордеонист белән. Ул Эдит Пиаф белән эшләгән, Астор Пейцованың дусты. Аңа ул вакытта 80 яши, ул һаман уйный. Без шәһәрнең уртасында, площадьта, Колизей шикелле җирдә шунда уйнадык. Алар безнең җырларны бик яраталар. Только аларны дозированно бирергә кирәк. Менә тортны күп ашасаң, ул тәмле булмый. Әз генә ашасаң гына ул тәмле була. Безнең татарның иң тәмле, иң матур җырларын гына уйнадым мин. Зәңгәр күлмәк, Олы елның тузаны, менә шундый җырларны, элекке халык җырларын. Бик яраталар. Һәм бер Франциядә яши инде Доминик Эморин дигән хатын-кыз, аккордеонист. Без Рамил Курамшинның «Хай егетләр» дигән әсәрен бергә уйнадык аның белән. Ул бик яратты ул әсәрне. Менә шулай популяризация ясыйбыз татар җырларына. Күбесенчә мин уйныйм классик әсәрләрне, Франция әсәрләрен. Алар нигәдер ярата минем интерпретациядә үзләренең җырларын. Менә шулайрак. Үзләренең җырларын һәрбер илгә баргач алдан өйрәнеп куясыз? Мин белмим, мин аларны уже каяндыр беләм. Күп җырларны мин өйрәнгәнем дә юк. Мин аларны просто уйныйм, каяндыр ишетеп. Димәк, яхшы музыкант булыр өчен яхшы слух, яхшы ишетү сәләте. Әлбәттә. Яхшы музыкант ул комплекс. Талант, дөресен әйткәндә, ул 5%. Хәзер мин талант дип инде диванда утыра алмыйм. Күтне искә күтәреп, иртәгә концерт булса, мин талант, мин уйнап чыгам аны. Талант ул 5%, 95% ул эшләү. Без ул музыкантлар, спортсменнар кебек, безгә һәр көн сайын занимация итәргә кирәк. Менә хәзер безнең Казанга Ришар Галиана дигән аккордеонист килгән, ул бик дөньяда популяр, бик известный кеше инде. Ул миңа тәкъдим ясады Казанда инде монда уйнаган вакытта бергә импровизация уйнарга. Франция әсәрләрен, джазовый стандартларны инде. Һәм әйтте, татар киен уйнап күрсәтергә. Мин аңа Зәңгәр күлмәк дигән җырны уйнап күрсәттем. Ул аңа бик ошады. Һәм ул әйтә, менә 4 июльдә Кастельфидарда шәһәрендә 100 еллык бер аккордеоннар эшли торган фабриканың юбилее була инде, Виктория исемле. Заманында мин ул аккордеоннарда, баяннарда, аларда баян дигән сүз юк, аларда бар аккордеон кнопочный, button accordions, һәм пиано аккордеон, и клавишный аккордеон. Шуңа күрә ул тәкъдим ясады Кастельфидардага барып, шул концертта уйнарга инде, Татарстанны күрсәтергә. Менә алла бирсә, мин анда бер попури әзерлим инде хәзер. Татар җырларыннан, урыс җырларыннан. Шулайрак планнар. Сез әйтәсез, төрле җирләрдә эшләшәсез бит инде һәм менә шундый профессиональ баянчы булыр өчен, шуңа ирешер өчен Татарстанда махсус мәктәп юк дип ишеткәнмен. Дөресме, юкмы? Һәм гармунчылар, аерым гармунчылар мәктәбе. Андый мәктәп юк. Ул бит дөресен әйткәндә бик кирәк дигән әйбер дип әйтмәсең.
ярар мәктәп була, ә кешесе булмаса нәрсә эшләргә? Ул музыкант үзе эшләргә тиеш. Менә мәсәлән, мәктәпкә кергән вакытта балага бирәләр возможность ритм өйрәнергә, звуковысотность өйрәнергә, төрле әсәрләр, базовый набор. Но күбесенчә музыкант и эшен эшләргә тиеш. Идә үзе эшләмәсә, аңа белмим, Майкл Джексонда да заниматься итсә, аңа булышмас ул. Ул мәктәп менә монда башта булырга тиеш. Һәр кеше ул мәктәпне үзе төзергә может. Менә үзегез уйнаган көйгә, үзеңдә булган бармы шундый мизгелләр, үзегездә биеп китәсе килгән чаклар, мәсәлән, шул хәлдә кызып китеп уйнап? Бию дигән әйбер ул баян белән авыррак булган, наверное. Тырып биеп китергә. Но елмаю, менә эмоциональ уровеньда удовольствие алу инде әлбәттә бар. Особенно бер ай, 2 ай өйрәнеп утырасың ул әсәрне, булмый, монда ошибка, тегендә ошибка. И бер мизгелне сәхнәгә чыккан вакытта үзе чыга бармаклардан. Куллар ул просто проводник баш белән инструмент арасында. Менә баянчылар өчен консерватория, шул сезгә консерватория битергән баянчылар өчен Татарстанда ихтыяҗ бармы, аларга мөмкинчелек бармы күтәрелеп китергә? Шул менә ярый, анда сез конкурсларда катнашып, ничектер күтәрелеп киткәнсез. Бар иде менә шундый ишеткәнем бар, шундый фикер. Консерватория битергән музыкантларга эш урыны бер генә, музыкаль мәктәпләр яисә училищелар, ансы да улашылмайса гына дип. Бу фикер дөресме? Әлбәттә, инструменталистлар, алар менә бөтен инструменталистларны алсак, аларның ничек дип әйтергә инде. Вокалистлар күбрәк кешегә кирәк. Инструменталистларны бер качанда күрмиләр нигәдер. Менә шунысы бар инде әзгенә. Әмма ләкин Италияга килсәң, Франциягә килсәң, Германияга, Америкага, Бразилияга бик яраталар аккордеонны. Бик яраталар. Ул анда беренче урында. Анда, мәсәлән, вокалист үзе генә җырлый алмый. Инструменталист вокалистсыз уйный ала. Самодостаточный. Особенно безнең баянны алсак, анда аккомпанемент та бар, соло да бар. Универсальный инструмент. Без оркестр. Төркиядә бик яраталар. Мин бик күп 5 ел эшләдем төрекләр белән. Америкада, Германиядә, Австриядә, Франциядә аларның җырларын бик күп уйнадым. Һәм анда бик востребован безнең инструмент. Бик яраталар. Шуңа күрә минем программада төрек җырлары да бар, Азербайҗан җырлары да бар. Германия, Франция, Италия һәм татар. Шулай булып чыга исә, төрле илдә уен коралларына мөнәсәбәт төрлечә. Татарстанда әйтик, Россиядә ничәнче урында һәм чит илдә ничәнче урында төрлечә булып чыга. Ну, безнең менә Татарстанда барыбер баян кешегә кирәк. Безнең менә бүген мин президентта булдым, Рөстәм Нургалиевичтә, һәм анда Минтимер Шарипович та булды. Бик яратып тыңладылар. Бүген ЮНЕСКОның генераль директоры, генеральный секретарь, по-моему, генераль секретарь килде инде. Менә сезгә фотографияны да күрсәтә алам. Безнең ул уже баян, тальян, гармон, халык инструменты, курай шикелле. Россиядә алай түгел. Россиядә безнең баян 5нче урында. Башта вокал, аннары гитара, аннары гына баян. Заманалар үзгәрде, әлбәттә, советлар заманында баянист бик престижный профессия иде. Аннары түбән төшә башлады, бетә башлады. Но түбән төшкән вакытта
определенный предел бар, чтобы дальше тағы менерге. Баянның популяризациясы хәзер іске көтерелә минемчә. Нигә дигәндә, мин ул вопрос турында эшлим. Мин һәр вакыт популяризация турында уйлыйм һәм Инстаграмда, Ютубта, концертларда һәр вакыт уйнарга тырышам. Һәм безнең Татарстанны күрсәтергә. Шул ук эстрада җырларын алып, эстрада җырларында ничәдер күп процент инде баян алып тора шулай. Әйе. Шул аранжировкаларда баянны кертәләр. Бу бер төрлелеккә китермиме? Менә халык анардан туймыймы? Мәсәлән, шул Элвинкре килеп керде, ул яңалык алып килде. Аның аранжировкалары икенче төрле булды һәм халык аңа ябырылды. Менә ничек уйлыйсыз, баян аранжировкаларда баян өлеше күпчелекне алып тормыймы хәзер? Менә хәзерге яшь баянчыларга, мин үзем дә карт түгел инде, миңа 32 генә яшь. Яшьләр, менә хәзер шул артистларда уйнаган вакытта, аларга җитми профессионализм һәм образование. Ул баяннарны прописывать иткән вакытта, менә аранжировка, мәсәлән, мера дигән әйбер кирәк. Менә күбесе баянны алалар да сәхнәгә чыгалар. Мин әйбәт талантлы җырчы белән эшлим. Һәм бер җырда, ничек дип әйтергә инде. В общем, все, что они умеют делать на баяне, они пытаются использовать это в одной песне. Алай булмый. Һәр җырның үз стиле. Һәр җырда, менә мәсәлән, ламбаданы алыйк, анда бик матур иттереп аккордеон язылган. Менә ул җырны тыңласаң, мешать итми ул җырга. Ул украшение шикелле. Бизәп кенә тора ул җырны, матур иттереп. Менә татар җырында да шулай булырга тиеш. Образование кирәк. Кешегә җитми аны. Ирек бирергә кирәк, мәсәлән, укытырга. Мәсәлән, минем идеялар бар, импровизация дигән классны кертергә, клиеткә, консерваторияга. Әле пока булмый эшләп. Но без тырышабыз. Менә әгәр дә сезгә чит илгә яшәргә чакырсалар, бик яхшы гына акча түләп, мәсәлән, анда калыр идегезме, яки монда да үсәргә мохит җиткән сезгә? Чит илләрдә күп йөргән инде сез. Миңа менә 12нче елда Франциядә концертлар беткәч, бер мэр медаль бирде инде, почетный гражданин одного города. Һәм предложение тәкъдим итте инде. Менә дом бирде яшәргә, колледжда укытырга һәм калырга. Абсолютно бушка инде бу. Ләкин мин ул вакытта укый идем әле, миңа кайтырга туры килде. Хәзер уйлап торам инде, мин әлбәттә китәрем. Кайтырга һәр вакытта була. Но китсәм, мин китәрем Италияга. Италия, мәсәлән, чит илгә китсәң, нигәдер монда сразу сине искә алалар, син монда, оказывается, кирәк, условиялар куялар. А монда кеше исән вакытта күрмиләр кешене. Белмим, мин китәрем. Мәсәлән, менә предложение ясады миңа Ришар Галиана Италияга. Шунда, мәсәлән, уйнарга инде. Мин әлбәттә ризалаштым. Ул миңа кызык. Миңа кызык, мин музыканы яратам, уйнарга яратам. Условие булса, мин монда да уйныйм. Италиядә условие булса, мин Италиядә уйныйм. Шуңа күрә мин үземне гражданин планеты дип саныйм. Американың бер плюсы бар. Мин Америкага барган вакытта, мин анда булдым Нью-Йоркта, Вашингтонда, Сан-Францискода. Американецлар бик ярата профессионалларны. Һәм әйбәт акчалар түлиләр профессионалларга. Мәсәлән, минем бер дустым 25 ел яши инде Калифорниядә. Ул үзе Үзбекстаннан дойра инструментында уйный.
Мен айтам, сен 25 жыл яшайсың мында, мен айтам, нендей дәрежелерге ирештің? Ол айтам, мен қазір Стиви Уандер деген жыршы бар. Міне Стиви Уандер да ол перкуссияны яздырды соңғы альбомында. Круто. Италия неге? Менимче все самое лучшее из Италии. Лучшие голоса, Лучано Паваротти, лучшие автомобили, лучшая одежда, лучшая еда. Анда менә Италияда моң дигән әйбер бездә дә бар, ул татарда, һәм Италияда да бар ул моң. Ул бик хисләндерә, ничектер, яңа фикерләр кирә, яңа мөмкинчелекләр ачыла. Уйнасы килә Италияда. Шуңа Италия. Минем список бар яраткан шәһәрләр, кая мин яратам йөрергә. Алар бик күп түгел, дөресен әйткәндә. Италия беренче урын инде ул, әлбәттә. Париж, Будапешт, Таллин һәм Казан. Монда Россиядә, Татарстанда ничек менә музыкантлар өчен шартлар тудырылмаган, яисә шундый сәясәт бу, яисә аны хәл итеп булырлык әйбер бит. Әлбәттә булыр. Минемчә, мин үзем турында әйтәм, я думаю, что я немножечко опережаю время просто. Потому что кичкенә чактан мин зур йолдызларны тыңлап үскән кеше инде. Шуңа күрә минем интереслар бик киң һәм төрле стильләрне яратам. Импровизация ул ирек. Анда син композитор да, анда син аранжировщик та, анда син үз-үзеңә хуҗа. Менә композиторның әсәрен уйнаган вакытта синең границы бар. Ничек дип әйтергә инде? Дивар дигән әйберләр һәр яктан. Импровизациядә алар юк. Менә композиторларның әсәрләрен уйнаганда үзләреннән сойсызмы, менә шундый авторлык хокуклары дигән әйбер бар бит бездә хәзер. Ул мәсьәлә ничек? Сез сорап Мин күбесе хәзер инде менә үзләре тәкъдим итәләр аларның әсәрләрен уйнарга. Әмма ләкин мин күбесенчә эшлим исполнительская редакция дигән әйберне. Ул новшество, яңалыклар инде миннән кертелгән. Шуңа күрә мин анда язып куям исполнительская редакция Айдар Валиева дип. Ул бит әсәр только лучше становится. Минемчә. Һәм шулай ук менә авторлык хокуклары буенча сорау бар иде. Бездә бит ул Россиядә бик кискен, Россия станциясында, Татарстанда бик күп эшләнеп бетмәгән. Шул ук менә җыр текстларын урлау дип кайбер шагыйрьләр безнең әйттеләр. Бу мәсьәләдә ничек карыйсыз? Менә мәсәлән шул ук шигырьнең бер юлыгына урланса, ул урлануга керәме? Яисә менә шул ук музыкада әйтик, менә шундый очрак булды. Композитор Илгиз Закиров, менә минем җырымны, менә шул икенче композитор үзенә кертеп куйган дип, менә шул тактларны урлап куйган дип әйткәне булды. Менә алай эшләргә ярыймы? Ничек карыйсыз моңа? Ну, әлбәттә, плагиат дигән әйбер ул бик актуаль. Беренче урында Игорь Крутой минемчә тора. Самый главный плагиатчик России, который очень много итальянских песен, которые там в 60-е, в 70-е годы использовались, просто даже не краснеет. Шуңа күрә булырга мөмкин инде ул. Ноталарны алсак, алар бит 7 генә, 7 нота. Әлбәттә, алар повторяться итергә мөмкин. Әмма ләкин җырларның авторлары ул җырларны язсалар ноталарга, аларны регистрировать итсәләр, алар инде аларның җыры була бит инде. Алай
наглым образом повторять итирге ярамай менимче. Ну, иногда совпадения есть. Мәсәлән, мин сезгә бер пример күрсәтәм хәзер, уйнап. Хәзер үкме? Соңрак. Ярар. Менә хәзерге вакытта татар баянчыларына үсү мөмкинлеге бармы? Менә сез ничек контракт төзисезме, чит илләргә чыгасыз? Ул мөмкинчелек татар менә шул консерватория битергән яшь татар баянчыларына андый мөмкинчелек бармы? Рынок дигән әйбер бар. Менә потребитель бар һәм тәкъдим итә торган кеше. Менә без музыканы эшлибез, без аны уйныйбыз, без аны сатырга тиеш түгел. Проектларны, концертларны. Аның өчен отдельный кеше булырга тиеш. Менә менеджер дигән. Менә мәсәлән, Европага чыккан вакытта минем менеджер бар. Ул концертларны организовывать итә, ул чыгара, договаривается инде бөтен райдерлар, гонорар, условия, проезд. Миннән инде проект, концерт. Татарстанда музыкаль бизнес бездә юк. Россиядә дә юктыр дип әйтергә мин. Шуңа күрә ул сорау әле в работе. Шулай продюсерлык мәктәбендә. Әйе, менә ул бик кирәк әйбер. Баянчылар мәктәбе бик кирәк түгел, ә менә продюсерлар мәктәбе бәлки киллият, бәлки берәр институт, ул бик кирәк. Менеджер, ул менеджер музыкаль образование обязательно үтергә тиеш, консерватория, бәлки институт культуры. Музыканы белергә тиеш. Нинди стильләр, кем тыңлый. Менә мәсәлән, заводка барсаң бит инде анда Маллерны или Людвиг ван Бетховенны уйнап утырмыйсың бит инде, анда икенче музыка кирәк. Мәсәлән, театрда күбәләгәнне тоже бик уйнап булмый бит инде, анда мәсәлән, профессиональ композиторларның әсәрләрен Салих Сайдашев, Назип Жиганов, Сара Садыкова, аларның әсәрләрен уйнарга кирәк. Шуңа күрә менеджер төрле музыка стильләрен белергә тиеш, әлбәттә, минемчә. Һәм шулай театр темасына да кагылып үтәсем килә. Менә безнең татар дәүләт опера театрын сез беләсездер инде, таныштыр инде. Һәм аның репертуарында да бик күп шундый чит ил опералары, рус опералары да бар, әмма нигәдер татар опералары аз кебек тоела. Татар опералары ул мин белмим, хәзер язалар микән аны. Менә Җәлил дигән опера бар ул. Бездә хәр менә чыкты Симбикә. Симбикә. Әлбәттә, ул менеджер эшләргә тиеш, популяризация булырга тиеш. Кеше бит, мәсәлән, менә күбесе ничек дип әйтергә, менә кеше, мәсәлән, белми, мине алыр инде. Или килми минем концертка не от того, что ул мине яратмый. Ул просто мине белми. Мине белсә, ул килер иде. Менә шул вопрос эшләми. Бездә реклама дигән әйбер күбрәк кирәк. Реклама ул бик, менә хәзер инде Instagram бар. Instagram бик әйбәт эшли. Мин анда үзем директор да, үзем чыгарам да, куям бөтен әйберләрне, популяризация эшен алып барам. Бик кирәкле әйбер. Мәсәлән, телевидениега барсак, анда инде штансыз каласың просто рекламаны бирер өчен. Анда акча бик күп. Сырыйлар. Театрга шулык белән чит ил артистларын, җырчыларын чакыртып җырлатуга ничек карыйсыз?
яисә театрның үзенең солистлары гына җырлап отыштырак булыр. Мин аңа бик әйбәт карыйм. Мәсәлән, бүген мин шул оперный театр турында сөйләмим хәзер. Рузиль Гатин белән күрештем. Ул хәзер Ласкала театрында Италиядә җырлый. Ласкала театрының үз труппасы юк. Аларның бар оркестр һәм хор. Бөтен солистларны алар чакыралар. Ул бик дөрес әйбер. Алар ирек бирәләр солистларга чыгыш ясарга инде. Мәсәлән, Анна Нетребко да шулай эшли, Альбина Шагимуратова шулай эшли, Рузиль Гатин шулай эшли. Ә нәрсәгә алар востребованы? Алар профессионаллар. Аларның дәрәҗәләре бар. Мастерство дигән әйбер. Шуңа аларны чакыралар. Бездә әйбәт тавышлар булса, безнекеләр дә җырлар. Минемчә, безнекеләр заниматься итми. Эшләргә кирәк. Үзең өстендә. Менә шулай ук татар классикасында классик опералар бар. Әйе. Ишеткән бар архивларда тузан җыеп яткан Сәлихҗәшевнең әсәрләре ята дип. Менә аларны ни өчен торгызмыйлар икән, ничек алар невостребованный икән? Ул невостребованный дигән әйбер мин аны воспринимать итмим, беләсезме? Андый сүз юк, ул булырга да тиеш түгел. Невостребованность. Кеше күбесенчә Салих Сайдашевның әсәрләрен просто белми. Аны чыгарырга кирәк, әлбәттә, ремейк дигән әйбер бар инде, аранжировка, вакыт белән туры аякта барырга инде, ничек дип әйтергә. Шагать. Время не стоит на месте, развивается, шуңа күрә у әсәрләрне тоже аранжировкаларны бәлки эшләп чыгарырга кирәк. Кеше безнең интерес юк руководствода, минемчә. Министерство культуры хәзер менә яңа министр килде, Ирада Хафизянова. Минемчә ул үзенең урынында дөрес специалист, үзе Министерство культурада ничә еллар эшләп, ул бөтен кухняны дигән әйберне белә инде министерствода. Шуңа күрә анда бик күп яңалыклар. Ул яңалыклар әйбәт яңалыклар. Бөтен яңалыкларны надо воспринимать с хорошей стороны, с позитивом. Шул вакытта гына все будет хорошо. Минемчә, до этого дойдет, и новые проекты креативные будут, я думаю, потому что Ирада Хафизяновна проявляет интерес ко всему в искусстве. И это очень хорошо для нас, для всех. Для артистов, для людей, которые в искусстве работают. Ничек уйлыйсыз, шулай ук менә татар операларын күтәреп китерсәк, аңа татар тамашачысы, Казан тамашачысы дип әйтсәк, йөрерләр идеме, килерләр идеме? Әлбәттә. Әлбәттә йөрерләр. Мин үзем барыр идем беренчедән. Мәсәлән, менә безнең оркестр белән үткән быелгы сезонда бер итальян җырлады. Ул Италиядан килде, итальян җырларын җырлады инде, Америка җырларын җырлады. Һәм Рөстәм Яхинның бер җырын җырлады. Аңа бик ошады. Рөстәм Яхин Мәскәү консерваториясын бетергән композитор, пианист. Образованиесе бар, бик зур профессионал. Шуңа аның әсәрләре һәм аның сочинениялары востребованный. Итальянец кашады. Менә мәсәлән, хәвәскәр композиторлар, аларга кирәк, опять же, менә законнарны бирергә музыкада бит инде определенный, алар бит инде зрәгә уйланып чыкмаган әйберләр. Аны правила булмаса, яшәп булмый, хаос була. Менә музыкада правилаларны үтәргә кирәк. Ничек уйлыйсыз, менә татар сөйләме чит ил кешесенә ничек тоела икән, ничек ишетелә икән?
татарча сөйләп караган бәлки барыдыр чит илләрдә, татарча җырлар җырлап караган. Алар ничек кабул итә икән аны? Бик әйбәт, минемчә. Менә без бер 2-3 ел элек Оксфордка барган идек, Англияга. Анда Оксфордский университетта без китапны презентовать иттек. Влияние татар на мировую историю. Анда бик зур заседание булды. И заседаниедән соң мин 1 сәгатьлек сольный концерт уйнадым. Татар җырларын уйнадым. Анда бик күп кешеләр иде, бик ошады. Аларга ул яңа сугыш, яңа культура, менә Акбарсны беләләр, хоккейны, Рубинны беләләр, менә Кремльне безнең беләләр. Безнең татар культурасын күтәрергә кирәк. Җырларны, әйбәт аранжировкаларда. Менә үзгәреш җиле мәсәлән булды. Ул әлбәттә бик кирәкле проект. Единственное, минемчә, Мәскәү музыкантларын можно чакырмаска. Безнең Казанда да бик әйбәт музыкантлар бар. Оркестр да бар, менә безнең эстрадный джазовый оркестр, анда потрясающий дирижер, прекрасный саксофонист, очень высокий профессионал. Без аны тоже уйный алабыз. И дөресен әйткәндә, не обязательно для этого платить такие космические деньги, понимаете? Без булай да гомер буе музыкантлар благотворительность эшләп йөрибез бит инде. Шуңа күрә безгә элементарный условияларны бирсәләр, без аны с удовольствием, потому что без аны Татарстан өчен эшлибез бит инде. Безнең музыка, безнең культура үссен өчен. Шуңа күрә менә җырчыларны да өйрәтергә кирәк. Мәсәлән, аранжировка бик әйбәт эшләнгән профессиональ уровеньда, а җырны җырлый шул җырчы, которому не хватает образования, например. Мәсәлән, беренчедән ул җырчыларны определенный стажировкага җибәрергә кирәк. Чтобы алар төрле җырларны, төрле стильләрне берсеннәр. Мәсәлән, ул гомер буе баянга җырлады, а хәзер артта 30 кешелек оркестр утыра. Ул даже, например, ауфтакт или жест дирижера не понимает. Ничек ул җырларга может, ничек ул может вступить. Это все взаимосвязано, настолько все в цепочке. Поэтому это комплекс очень большой, который надо выполнять поэтапно. Шулай ук сәхнә этикасы турында сөйләшәбез килә. Менә хәзер җырчылар ничек телиләр, шулай чыгалар. Шулай костюмнары да кайбер җырчыларның шул. Ул инде вообще кеше көлкесе. Менә безнең эстраданы карасак, топ самых немодных платьев, костюмов можно включить ТНВ и увидеть, что одевать не нужно. Есть интернет, есть примеры, как выступает Андреа Бочелли, как выступает Селин Дион, другие звезды. Роза Рымбаева, как она скромно выступает, какие красивые платья. Ну, мәсәлән, безнең җырчыларны карасаң, это просто минем сүзләр дә юк, как я бы это описал. Выход, уход, абсолютная бесконтрольность сөйләгән вакытта. Ул анекдотлар сәхнәдән, ну, мин бит инде анекдот тыңларга килмәдем концертка, мин җыр тыңларга килдем. Или аның сөйләвен тыңларга килмәдем. Күбесе үзе концертларны алып бара. Испокон веков есть такая профессия древняя, называется конферансье. Обязательно должен быть факультет ораторов каких-то или конферансье. Мәсәлән, сәхнә сүзе дигән әйбер, менә мин театральный училищеда укытам, бездә анда фән бар, сәхнә теле дигән. Ул бик кирәк әйбер. Менә күбесе бит инде дөрес иттереп үз фикерен белдерә алмый кешегә. Чыктым аркылы күпер кирип дигән сүз белән сөйләшәләр. Менә шул моментларны карарга кирәк. Ул проблемалар дөресен әйткәндә бик күп. Аларны күзәтергә кирәк.
жер бақшасын шөп басқан. Ол шөпні утап була, утарға керек. Міне шулайрақ. Һәм бар шундай намуслы җырчылар, алар инде әйтик, концертларында шулык белән алай Ришат Төхвәтов белән Фирис Каһировларны алар тере тавышка җырлар, тилләп чыгалар, бу аларның йөзләреннән күренә. Бар шундай җиңелчә җырчылар, алар инде авызларын ачып, минусов, плюсовкага җырлыйлар. Менә мондай караш, мондай күренешкә ничек карыйсыз? Шул татар җыры, анда да күбесенчә Мин менә фонограмма дигән әйбер турында әйтәм менә булай. Ул әйбер булырга мөмкин төрле площадкалар була. Мәсәлән, урамда чыгыш ясарга туры килә, яңгырлы көндә, аннары салкын көндә, мәсәлән, форс-мажорный ситуациялар булып ала инде ул. Кай вакыт шундый вакытта, мәсәлән, менә bir концерт булды, мин Абакан шәһәренә киттем. Абаканда без зур поледа инде чыгыш ясадык. Анда аларның национальный хакасский бәйрәм булды. Бик салкын көн. Мәсәлән, мин көтеп тордым үз чыгышымны 40 минут. Минем куллар катып бетте. Мин барыбер уйнап чыктым инде аны. Менә төрле кеше кемдер алай көтсә, мәсәлән, уйный алмый просто. Һәм вокалистлар инде алар особенно. Менә шул вакытта кулланырга мөмкин минемчә фонограмманы. Менә концертка килгән вакытта ул абсолютный недопустимый әйбер минемчә. Потому что, во-первых, менә мин һәр концертка үземнең туганнарга, гаиләгә билет вара алам инде. Үзем чыгыш ясаган вакытта. Мәсәлән, бер билет 1000 тора. Менә мин 5000-не бирәм 5 кешелек урынга инде. И кеше бит инде ул акча түләп билетны алды һәм кассетаны тыңлап утыра. Мин ул кассетны машинада да тыңлый алам, өйдә дә тыңлый алам. Менә ул вакытта комиссия кирәк минемчә. Менә фонограмма булса, зур штраф и недопуск к дальнейшим концертам. Например, я пришел, увидел, что это фонограмма, например, 100% штраф должен обязательно быть певцу и недопуск, например, год к карьере какой-то, концертной деятельности. Это будет справедливо. Мин телләрне беләм дип әйтмәсем, мин шул минем Брюссельдә бер елы чемодан югалды. Мин 1 сәгать алар белән сөйләшергә инде пытался дип әйтим. Алар фламандский телдә сөйләшә. Инглиз телен яратмыйлар. Немец телен белмим. Менә шулай мин әзгенә инглиз телен өйрәндем инде. Әзгенә француз телен беләм. Но иң мөһиме, мин музыка телендә сөйләшәм. Минем баян бар һәм мин музыка телендә любой нация белән сөйләшә алам. Итальянец белән, немец белән, француз белән, татар белән. Шуңа күрә миңа тел белергә кирәк түгел. Ну, белсәң әйбәт инде ул. Хыялым бар француз телен өйрәнергә. Һәм шулай әйтеп үздегез, Илһам Шакиров кебек, Рөстәм Вәлиев кебек музыка шәхесләр белән аралашкансыз, бер сәхнәдә уйнагансыз. Алар белән бәйдә хис кичерешләр, истәлекләр бәлки калгандыр. Аларның бәлки киңәшләре исегездә түгелме, нәрсәләр әйттеләр бергә эшләгән вакытта? Миңа мәрхүм Рөстәм Вәлиев гел шалтыратадыр. Мин менә оркестр белән репетировать иткән вакытта гел репетицияларга киләдер. Бик яратадыр менә уйнавымны инде. Ну, нигәдер ул миңа гел әйтәдер: "Будь всегда номер 1". И как-то у минем башта калды. Шуңа күрә мин һәр көнне заниматься итәм.
һәр көнне утырам. Аннары бер мәртәбә шалтырата бу миңа сәгать 11-дә. Ну чё ты меня не поздравляешь? Мәйтәм, ой, мәйтәм, Рөстәм абый, туган көнең белән, как всегда инде, мәйтәм, давай исәнлек сау. Какой, говорит, туган көн, миңа бит инде заслуженный артист России бирделәр ди. Менә шундый кызык хәл булып алды. Аннары Илһам абый белән бик кызык хәл булып алган. Без аның 80 еллыгы үткәрелгән вакытта инде Камал театрында гримеркада утырабыз. Мин аны җырлатып утырам. Анда менә шул уйна әле гармоныңны шул җырны гел повторять итәргә кирәк инде. Хәтере начар соңгы еллар. Аннары бу җырны җырлады, аннары без әле бик еракта идекне җырлады, аннары раз җырлый да җырлый. Карасам бу распелся инде. И аннары бер кыз керә. Исәмсез, говорит, бер генә фотога төшерергә ярыймы Илһам белән. Мәйтәм, ну, болай не положено инде, мәйтәм, ну, әйдәгез, мәйтәм, керегез. Бу утырды менә монда, бу креслода утырып тора инде Илһам абый. Бу монда периласына утырды. Илһам абый биленә кулын куйды да инде, сыйпап кына утыра шулай. Бу әйтә, ой, рәхмәт сиңа, ой, рәхмәт Илһам абый. Говорит, моторым тукта әле, мин бит әле сиңа бер нәрсә эшләмәдем ди. Менә шундый кызык хәл, истәлекле хәл инде ул. Илһам абый белән булып алды. Душа молодая, корпус стареет дигән сүз бар. Менә минемчә ул һәр вакытта бөтен әйберне аңлап яшәде. Менә соңгы 2-3 ел гына инде сдался. Менә 80 еллыгында ул бөтен әйберне аңлыйдыр. Менә шул хәле генә юк инде. Шунысы кызганыч. Ну, это процесс, который не остановить и необратимый, перпетум мобиле, вечное движение. Минем киләсе планнар, мин әлбәттә оркестрда эшлим. Менә киләсе сезонда Алла бирсә, Анатолий Иванович Шутиков яңа абонемент ясый, музыканты 21 века дигән. Анда планда минем сольный концерт оркестр белән, 2 отделение. Алла бирсә. Планнар Италияга барып кайту инде. Алла бирсә. Ришар Гальяно белән уйнап, безнең татар баянчыларын Италияда да белергә тиешләр. Һәм яңа проектлар, альбомны чыгарырга. Менә 2 әсәр бар инде ул минем. Менә Фантазия, сез аны YouTube'тан карый аласыз клипны. Аннары Зәңгәр күлмәкне эшләп бетерәм хәзер. Альбом чыгарырга. Һәм эшләргә. Безнең профессиядә предел юк. Шуңа күрә без һәр вакыт развиваться итәргә можем. И кирәк тә. Яшьләргә әйтәм бер генә сүз. Эшләргә, заниматься итәргә. Һәм татар музыкасын әйбәт уровеньда чыгарырга. Профессиональ уровеньда чыгарырга кирәк. Профессионализм беренче урында булырга тиеш. Что такое плагиат? Например, есть песня наша советская, ее все знают. Есть французский аккордеонист, который написал вальс. И там есть такой кусок. Вот такое дело плагиат. А что касается вот Ильгиза Закирова,
Например, сейчас если взять, вот даже там того же Генделя, да? Это же тоже оборот, который идет с 1700, там, 1800 года. Можно же тоже докопаться. Или, например, вот музыка Баха. Шикарно. Зачем они интервью писали? Надо было только играть. Играть надо было только. И, наверное, скорее всего, нужна будет народная мелодия, старинная. Старинная народная мелодия. Ну, Ты сам будешь домонтировать? Нет, зачем? Он просто рисовал. Я же музыкант тоже. ну я такую просто фантазию какую-то. Да, вот сейчас именно слово фантазия. сыграю Фантазия. На Хорошо, тему. да. Тоже вот мне нравится песня Зенгар Кульнар, например. Ладно. Я точку. Мы уже пишем, да? Давно уже.
Абаховский закончил. Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.